Хәерле иртә барчагызга да дуслар. Бүген болытлы һава торышы бераз күңелләрне моңсулатса да озакка түгел. Чөнки төштән соң аязланып, кояш чыгуы көтелә. Инде нәни милләттәшебез Аюпова Надира Шамидевна бүген үзенең матур туган көнендә каршылый. Аңа 6 яшь тула. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны Усть-Кулатка авылыннан әбисе Румия Сәмәтовна, Урта Терешка авылыннан апасы Зөлфия, абысы Фаил, Суфия апасы һәм Гилман абысы, Азалия һәм Амира ихластан котлыйлар. Күз салыгыз әле. Карагыз әле Надира безгә. Күрәсезме, нинди матур елмая ул. Әйе. Нәк менә көтеп алынган көзге кояш сыман, ул безнең тормышыбызга 6 ел элек килеп керде. Аны кулыма алган минуттан ук бөтен җиһан елмая башлады сыман, ди әбисе. Балакайыбыз бик акыллы, бар затны да белергә, аңларга омтылып тора. Матур итеп җырларга, биергә, рәсем ясарга ярата. Әти-әнисе без туганнарының күңелен күрә белеп, бик йомшак күңелле булып үсә. Аңа бары 6 яшь кенә булса да, ул үз яшенә карата бик җаваплы, җитди караш белән бу дөньяга карый. Хәленнән килгәнчә ярдәм итәргә тырыша. Балакайыбыз, алда да синең бар казалышларыңа куанып яшәргә Ходай насыйп кылсын. Бәхетең синең олы тау булып кетсен. Кара көнләше күзләре зинһар тимәсен. Син үскәндә һәр мизгелне күреп каласым килә. Үзе дә мине яратып, оныгым шатланып көлә. Әтиең дә, әниең дә ярата сине балам. Без дә сиңа иң матур теләкләр теләп калам. Бүген нәни Надирамның 6нчы инде бәйрәме. Бүләк итәм кызчыгыма матур шигырь бәйләме. Зур теләгем сәламәтлек, саулыкка тоеп яшә. Әтиең дә, әниең дә булсын һәр чак янәшә. Матур бул дип кабатламыйм, бәхетең була күрсен. Синең янда һәр вакытта яхшы кешеләр йөрсен. Михербанлы, шәфкатьле бул, шат булсын күңелләрең. Кайгы-хәсрәтләр күрмичә узса иде гомерләрең. Әтиеңнең, әниеңнең горурлыгы бул кызым. Син минем нәни кызчыгым, яраткан йолдызым. Әбием һәм туганнарың сиңа изге теләктә, балдан да татлырак булып урнаштың син йөрәккә. Надирушка, без дә якыннарың юллаган матур теләкләргә кушылып, туган көнең белән котлыйбыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Uyыбыздан бірдә шықмый, балыдан татлы балабыз. Күз алдында балакайым, илмаюлы йөзләрең, тәпи атлап китүләрең, иң беренче сүзләрең. Гомер буе бәхетле бул, балакайым, бәпкәем, чын күңелдән бәхет тели, сиңа газиз әнкәем. Гомер буе балакайым, бәпкәем, чын күңелдән бәхет тели, сиңа газиз әнкәем. Балачакның мизгелләре әкренләп артта кала. Үскән сайын һөнәрләрең, шөгылең арта бара. Минем өчен иң матуры, иң әйбәте сез балам. Бер-беребезне кадерләп, яратып яши һаман. Гомер буе бәхетле бул,
чексез, бәхетебез шатлык